Hürmetli тамашачылар. Берничә минуттан тамаша башлана. Сездән барлык мобиль элемтә чараларын сүндереп куюыгызны һәм залда торып йөрүне туктатуыгызны сорыйбыз. Кәефләр күтәренке булсын. Уважаемые зрители, прозвучал третий звонок. Приглашаем вас в зрительный зал. Пожалуйста, отключите свои мобильные телефоны. Приятного вам просмотра. Ondan
Азизлар, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исәнмесез! Говорит и показывает культурный центр Чулпан. Добрый вечер, дорогие друзья, дамы и господа. Мы рады вас приветствовать на открытии нового концертного сезона Казанской городской филармонии. Мне кажется, мы можем еще раз поприветствовать друг друга теплыми энергичными аплодисментами. Сегодня замечательный повод для встречи с вами, наши любимые зрители. Сегодня у всех артистов особое, приподнятое и возвышенное настроение. Ведь должно же быть в нашей тяжелой рутинной жизни повод отвлечься от всех тягот жизни. И именно этим поводом служит искусство. Сюда вы приходите отдохнуть, расслабиться и получить море позитива. И я чувствую, Гульнара, как эти позитивные эмоции передаются нашему зрителю. Әлбәттә, Илнур, бүген бит яңартылган Чулпан мәдәни үзәгендә Казан шәһәр филармония яңа сезонын башлый. Тагын бер кабат сезнең алкышларыгыз. Инде бүген сез яңа сезонда яңа музыкаль спектакльләр, яңа концертлар, яңа яшь җырчылар иҗаты һәм Казан би ансамбле биюләреннән торган бай яңа программа күрерсез, Алла бирсә. Действительно, артисты Казанской городской филармонии обрели все полноценные возможности для воплощения своих самых смелых и грандиозных творческих проектов. Бүген Казан шәһәр филармониясе яңа статуста, яңа форматта, яңа идеялар эзләүдә эшли. И несмотря на то, что культурный центр Чулпан открылся всего год назад, для зрителя были уже представлены сразу несколько ярких премьер, вызвавших большой интерес и восторженные отклики. Это шоу-мюзикл «Голливуд», музыкальная комедия «Сабантуйга Австралия», детские мюзиклы «Золушка», «Дед Мороз проспал», цикл классических концертов и замечательные проекты для наших любимых детей. Это супермультик, не концерт и песочная анимация. Һәм башка бик күп кызыклы проектлар. Алар тамашачыларны таң калдырып, гөрләп узалар. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда Татарстанның йөзе кашы, филармониябызның горурлыгы булган, халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты, Казан нуры халык уен кораллары оркестры, җитәкчесе һәм дирижер, республикабызның халык артисты Рәсим Ильясов. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз.
Hürmetli dostlar, Qozon Nuri Xalq o'yin qurollari orkestri. Sizning olqishlaringiz. Дорогие друзья, как же приятно, что с первых минут открытия сезона в этом прекрасном зале уже звучат такие громкие аплодисменты. Ну, Ильнур, прими это как аванс, который нам с тобой выдали, ну, не только нам с тобой, всем артистам выдали преждевременно, даже не подумав о последствиях. Но, Гульнар, я думаю, мы постараемся оправдать доверие нашего дорогого зрителя. А если серьезно, я уверен, что аплодисменты в этом зале будут звучать всегда. Потому что на этой сцене, дорогие друзья, для вас, для нас, для вас, дорогой наш зритель, выступают лучшие артисты нашей эстрады. Один из новых ярких проектов, созданных в рамках Казанской филармонии, это детская филармония, которая работает в 3 направлениях – танцевальный, вокальный и инструментальный. Яңа сезонда Шулпан мәдәният үзәге безгә яңа якты исемнәр ачыр дип ышанып калабыз. Кадерле дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә филармониянең солисты Гөлназ Гафурова үзенең шәкертләре белән. Каршы алыгыз. Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган иле якыныдыр җирдә һәркемгә. Туган теле газиздер һәрбер күңелгә. Күп гасырлы тарихлы Татарстаным, Болгар иле дәвамы минем ватаным. Күп гасырлы тарихлы Татарстаным, Болгар иле дәвамы минем ватаным. Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында,
Мансурова һәм безнең яшь балалар филармониясының талантлары. Кадерле дуслар, сәхнәбез түрендә Татарстан Республикасының атказанган артисты Сирина Зәйнетдинова һәм Казан био ансамбленең балалар студиясы. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Yaşi alsam idi ömür boyu Can sürgenin bilen sürleşip Yaşar matur, yaşar şundu matur Yakınlarga sürleşip Yaşar matur, yaşar şunday matur Yakınlarga söyleşip Gönül yolun jırlap öten idi O zamasın tik yokka künleşip Yaşar matur, yaşar şunday matur Dostlarına manar öleşip Yaşıyorsam idi tırmışında Yalgan yalgışlarga abınmay Bәхет биреп һәм бәхетле булып Үткәннәрне бер дә сагынмай Бәхет биреп һәм бәхетле булып Үткәннәрне бер дә сагынмай Үткәннәрне бер дә Татарстанның атказанган артисты Сирина Зәйнетдинова. Инде, хөрмәтле дуслар, безнең матур бәйрәмебез, концертыбыз дәвам итә. Сезнең өчен бик матур музыкаль бүләк. Сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров һәм саксофонда аның улы Айрат Закиров. Көйнең авторы Айзар Шайхымарданов. Şatlığımdan yangan şağım bola Kegen şağım bola kaygıdan Üz-üzümni tıyıp duran kayşa Güttüp algan açı yazmışlar Süyünüşte sitirgelim kayşa Duyup bulmayıp şatlıktan Yaxşılığın gınla gile görəsi Belki duymayım matur durmuşlar Felek velip sırrım kişinin emin Ay hayavur kuzun avursa Ölçep silim her bir sözüm emin
Hali tügül kişi yalgışlar Seyinişten zikir gelip bayşar Duyup bulmayıp şadlıktan Yaxşılığın gınla kilek ürəsi Bir gün duymayım aturdurmuşdan Yaxşılığın gınla kilek ürəsi Bir gün duymayım aturdurmuşdan Hizmetimde kadigin eminim Şenavul şeemme durmuşan Şimimin min barın kişkilede Dumuşumdan gadi kalıptan Ziyinişten zikir gelip kaycan Duyup bulmayıp şadlıktan Yaxşılığın gınla kilek ürəsi Bir gün duymayıp aturdurmuşlar Seyinişten zikir gelip kaycan Duyup bulmayıp şadlıktan Yaxşılığın gınla kilek ürəsi Bir gün duymayıp aturdurmuşlar Yaxşılığın gınla kilek ürəsi Bir gün duymayıp aturdurmuşlar Bir gün duymayıp aturdurmuşlar Татарстанның халық артисті Рүстем Закиров, Айрат Закиров, Айзат Мәрден. Бик зур рахмәт сезгә шушы иҗади бүләк өчен. Инде кадерле дуслар, шуны искәртеп үтәсебез килә. Казан шәһәр филармониясендә 150-гә якын югары дәрәҗәле профессиональ артистлар хезмәт итә. Ул Казан бию ансамбле, оркестр, нәфис сүз осталары һәм 30-дан артык сихри тавышлы гаҗәеп талантлы җырчыларыбыз. Дружный коллектив филармонии – это 5 народных, 14 заслуженных артистов Республики Татарстан. Огромное количество лауреатов международных и всероссийских конкурсов. Әле сезон башланып кына китте, артистларыбыз инде Камчаткадан алып, Сахалинга хәтле тамашачыларны үз иҗат җимешләре белән шатландырып кайттылар. Кадерле дуслар, сәхнәдә үзенең моңлы матур тавышлары белән бик күп тамашачыларны мәхәббәтен яулаган җырчыларыбыз. Каршы алыгыз Казан шәһәр филармониясе солисткасы Алсу Валиуллина.
Күйеуге барам әлі, күйеуге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали халлар әлі, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Ғалиге барам әлі де, Ғалиге барам әлі, Ғалиге барам әлі де, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Қойын ағаш қорғаш, сүйген ярын тартып алды, көңіліме ярығаш. Ғали халлар әлі, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Қойын ағаш қорғаш, сүйген ярын кері бердім, жерге ятып елағаш. Ғали халлар әлі, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Ғалиге барам әлі, күйеуге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали халлар әлі, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Ғалиге барам әлі де, Ғалиге барам әлі, Ғалиге барам әлі де, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Мені бара қиыққа, көрсеңіз сәлем айтыңыз, менің қара миыққа. Ғали халлар әлі, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Тышып келе қиықтан сәлем алып келдіңіз ме менің қара миықтан. Ғали халлар әлі, Ғалиге барам әлі. Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі, Ғали исімнәрі матуриятқа қалдырмас әлі. Ғалиге барам әлі де, Ғалиге барам әлі, Ғалиге барам әлі де, Ғалиге барам әлі. Ғалиге легінәйім де, Ғалиге легінәйім, Ғалиге легінәйім де, Ғалиге легінәйім. Қадірлі достар.